Абдулла Алиш каз белән аккош. Ошы кырые күренмәгән булын уртасында зур бер күл булган. Кирәләре аның яшел кыяклар, шаулап торган камышлар белән капланган булган. Бу күл буена кеше аягы бер дә басмаган. Ул тирәләрдә аучыларның мылтыклары да шартламаган. Шул тыныч күлдә аккош белән каз яшәгәннәр. Балык ашаганнар, су ишкәннәр, йомырка салганнар, бала чыгарганнар. Җәйнең матур бер көнендә бу ике күрше үзләренең балалары турында сөйләшкәннәр. Киек каз әйткән: «Улым ашны аз ашый, суны гына күп ише» дигән. Аккош әйткән: «Минем балам бик яхшы ашый, зур үсә» дигән. Каз үзенең бәпкәсен төрлечә сөйләп караган. Тәмле-тәмле балыклар, яшел бакалар, татлы кыскычлар тотып китерә икән. Баласы үзе зур булса да, кулына кашык тотып ашамаган, әнисенең ашатуын көткән. Ашу аңа бик зур эш булган. Ашарга шәргә тотынса, ул тәмәм йөдә беткән. Ә дуга муен аккош баласы кыстатып та тормый, кашыкны үзе тотып, азыкны кат-кат чәйни, тәмле итеп ашый икән. Вакытында йоклый, вакытында һавага чыга, уйный, шуңа күрә алма кебек кызарып, матур булып үсә икән. Көннәрдән бер көнне киек каз белән аккошның балалары әниләренә килгәннәр дә, «Әни, безгә велосипед алыйкшы» дип үтенгәннәр. «Ярый, барсак барык, алсак алык» дигәннәр әниләре. Уларын ияткәннәр дә велосипед сатыла торган магазинга киткәннәр. Анда барып кергәннәр дә әниләре: «Иптәшләр, безнең сөекле улларыбызга велосипед бирсәгезче» дигәннәр. Шунда сатучылар йөгерешеп килгәннәр дә: «Рәхим итегез, рәхим итегез» дип, көмеш төсле ялтырап торган, ике тәгәрмәче әйләнеп торган велосипедлар китереп биргәннәр. Шунда аккошның улына: «Теләгәнеңне сайлап ал, акылым» дигәннәр. Аккош бәпкәсе велосипедка менеп атланган да, йөгерткән дә киткән. Аңа карап сатучылар: «Менә егет икән бу малай, тамагына шәп ашы яхыры» дигәннәр. Аккош үз баласының булдыклылыгын күреп, йылмайып, кейфләнеп карап тора икән. Ә малай велосипедне йөгерде дә йөгерде икән. Киек каз бәпкәсенә дә чират җиткән. Ул аккош бәпкәсе белән бер яшьтә булса да, аңа караганда бик ябык икән, буйга да бик кичкенә икән. Аңа да велосипедның көмеш төслесен биргәннәр. «Йә әле акылым, син дә йөгереп кара» дигәннәр. Каз бәпкәсе бер атланып караган, булдыра алмаган, икенче атланырга уйлаган, егыла язган, өченче тапкыр атланырга теләгән икән, егылып укып киткән. Әйләндермәгәч велосипед дә китмәгән. Магазинда эшләүче абыйлар шунда ук йөгереп килеп җиткәннәр. Киек каз бәпкәсенә менә шушы сүзләрне әйткәннәр: «Син акыллым, ашны аз ашыйсың, вакытында йокламыйсың, уйнамыйсың ахыры. Шуңа күрә син ябык, буйында кечкенә, шуңа күрә велосипедка аягында җитми. Хәзергә иңә кайтып тор, зур эшкәш килерсең» дигәннәр. Һәм велосипедны да алып киткәннәр. Каз бәпкәсе бик күңелсезләнеп кайтып киткән. Аккош бәпкәсе велосипедына утырып җилдергән. Хәзер инде велосипедка аягым җитсен дип, каз бәпкәсе азыкны да күп ашый, вакытында йоклый да, сафхада уйный да икән.